Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Бүген 1 сентябрь белем көне. Мәктәп укучылары, укытучылар, студентлар һәм әти-әниләр өчен күңелле, мәшәкатьле һәм җаваплы көн бу. Иң кечкенә укучылар 1 сыйныфлар өчен аеруча олы бәйрәм. Белем көне уңаеннан Республика рәисе Рөстәм Миннеханов Татарстан халкына мәгариф өлкәсендә хезмәт куючыларга мөрәҗәгать белән чыкты. Анда шундый юллар бар. Мәгариф хезмәткәрләре укучылары өчен юл күрсәтүче, белем һәм тәҗрибә белән уртаклашучы, ватан язмышын кайгыртып, үзендә җаваплылык тойган камил шәхес тәрбияләүгә өлеш керткән һәрбер укытучы хезмәтенең кыйммәтен без яхшы аңлыйбыз. Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путин указы нигезендә Россиядә игълан ителгән укытучы һәм остаз елы аларның җәмгыятьтәге зур ролен тануга ачык дәлил булып тора. Республикада барлыгы 80 мең педагог миллионга якын балага белем бирә. 1 сентябрь 1 сыйныфка баручы сабыйлар һәм аларның әти-әниләре өчен аеруча дулкынландыргыч көн. Мәктәпкә керү һәр баланың тормышында әһәмиятле вакыйга. Хәзерге заманда белемнең артыгы юк. Һәрбер яңа күнекмә фикер офыклары киңәюгә, казанышларга ирешүгә ярдәм итә. Гыйлем үзләштерүдә ару талуны белмәгез диелә Рөстәм Миннехановның мөрәҗәгатендә. Быелгы яңа уку елында башкалада парта артына моңарчы күрелмәгән сандагы укучы утыра. Барлыгы 174 мең укучы булса, шуларның 20 меңе 1 сыйныфка баручылар. Көннең беренче яртысында республикадагы кебек үк бөтен ил буйлап тантаналы линейкалар уза. Кайбер мәктәпләрдә бүген Россия геройлары батырлык дәресләре уздыра. Алар үсеп килүче буын белән очрашу өчен Татарстанга махсус килгәннәр. Бүген республикада 11 мәктәп беренче тапкыр үз ишекләрен ача, шуларның 4-се Казанда. Озак көткәннәрнең берсе 186-нчы перспектива лицейның яңа корпусы. Бу уку йорты балаларны 3 микрорайоннан кабул итә. Моңа кадәр бинада барлык теләүчеләр өчендә урын җитмәгән, хәзер яңа корпус 5-11 сыйныфларны кабул итә һәм шуның белән проблема хәл ителергә тиеш. Яңа корпусны милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында үзенчәлекле матур зоналар белән төзегәннәр. Birinci klasta bizning әлеге яңа уку елында 15 класс ачыла. Һәм якынча 460 бала. Буны без үзебезнең мәктәп бинасында каршы алырга көтеп калабыз. Белем көне уңаеннан бүген Милли музейда укуда күргәзмәсе ачыла. Оештыручылар совет тарихына чумырга һәм ул вакыттагы һәр укучыда булган предметлар белән танышырга тәкъдим итәләр. Кунакларга мәктәп портфельләре һәм дипломатлар, дәреслекләр, көндәлекләр, дәфтәрләр, линейкалар, каурый каләмнәр һәм башка экспонатлар күрсәтелә. Совет укучысының мәктәп киеме күргәзмәнең төп бизәге була. Кунаклар мәктәп партлары артына да утырып карыйлар, дип хәбәр иттеләр музейның матбугат хезмәтендә. Күргәзмәне 29 сентябрьгә кадәр карарга мөмкин. Шулай ук белем көне хөрмәтенә 1 класс бәйрәме интерактив программасы узачак. Ул бүген көндезге сәгать 11дә башлана. Татар хатынын ниләр күрми кыссасын бүген дә дәвам иттерерлек язмышлар бар. Шундый язмышлы ханым белән әңгәмәне безнең чыгарылыштан соң бүген хәерле көн Татарстан тапшыруында карагыз. Тормыш юлым Тәбе Тамара белән диярлек 1997 елның 7 ноябрендә үзгәреш алды. Чөнки бу көнне мине күрше авылга урлап киттеләр. Белем көненә әйләнеп кайтабыз. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин аз керемле һәм күп балалы авыру, тулы булмаган гаиләләрдән булган мәктәп укучылары белән очрашты. Балаларга шатлык өләшү мизгелләрен хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Ислам Арслан, обувь 1 класс. Менә ул бишле билгеләре тутырып кайта торган букчалар. Мөфти кулыннан бүләк алу сабыйлар өчен иң шатлыклы вакыйга. Араларында төрле милләт һәм дин вәкилләре бар. Мәктәп букчасына гадәттәгечә дәфтәр, каләм кебек уку кирәк яраклары салынган. Әлбәттә Алла Субхану Тәгалә барыгыздан да разый булсын. Барыгызга да зиһен, тел ачкычы, акыл бирсен һәм әдәпле булып динебезгә киләчәктә файда китерергә насыйп булсын. Белем көненә багышлап Татарстан Диния нәзарәтенең бүләкләр өләшүе күркәм гадәткә әверелде. Бу акция безнең 2016 елдан бирле алып барыла. 30 баладан башлаган булсак, бүген бу ярдәм алучыларның саны 200дән артып китте. Очрашу Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтендә мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика акциясе кысаларында узды. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.
Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Хәзер игътибарыгызга УАГА сәхифәсен тәкъдим итәрбез. Аннары эфирне Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме буатнага сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте УАГАЗ телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-сызыкча-tv.ru сайтында. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Бүген 1 сентябрь. Шушы минутларда чәчәк бәйләме тоткан балалар, аларны дулкынланып озата килгән ата-аналар һәм инде әлбәттә укытучылар, мәктәп, гимназияләрдә белем көне тантанасында. Бәйрәм уңаеннан бүгенге вәгазебезне исламда белем фазиләтләренә багышларга булдык. Аны вәгаз телевизион ачык конкурсына Әхмәт хәзрәт Фәйзуллин язып җибәрде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгаләнең беренче әмер булып, беренче аятында әйтелә, беренче ингән аятында «Иқра» дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни укы. Һәм дин галимнәре аңлатуынча, монда инде Коръән уку белән генә шикләнми. Монда инде бу укы дигән әмер ул күпкә тирәнрәк мәгънәдә килә. Монда инде Коръән укып, гаҗәеп матурлыкка сокланып, һәм инде җирдәге һәм күкләрдәге мәхлукларның тирлегенә сокланып, Аллаһ Тәгалә турында уйла, фикерлә һәм белем ал дигәнне аңлата. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән бер хадисендә «Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин ва муслиматин». Ягъни гыйлем алу һәр бер мусульман һәм ир белән хатын кызга фарыз булып тиешле, ягъни гыйлем алу һәр бер мусульман кешесенә фарыз булып тора. Башка бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кемдә кем өеннән гыйлем алу нияте белән чыкса, Аллаһ Тәгалә шул кешегә җәннәткә юлны җиңеләйтә дигән. Бишектән алып ләхәткә кадәр гыйлем ал юкка әйтмәгәннәрдер. Инде менә бу баланың табигый кызыксыну сәләте шул кадәр көчле ки, әгәр дә кешеләр моны саклап кала алса иде, алар дөрестән дә зур галим булырлар иде. Һәм менә бу сәләтне, ягъни кызыксыну сәләтен балаларда саклап калу, тәрбияләү, үстерү, бу инде ата-ананың бурычы булып тора. Чөнки бу мәсьәләдә салкын карасак, инде киләчәктә бу зур бәләгә китергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә сакласын. Һәм инде монда тагын бер нәрсә бар. Менә мәсәлән, кайбер кешеләр инде минем галим буласы килми, миңа дин турында артык гыйлем нәрсәгә дип әйтүчеләр дә бар. Бу бер ялгыш фикер һәм шуннан да шайтанның адаштыру булып тора. Чөнки ислам дине ул яшәү рәвеше. Коръәни Кәрим ул инде менә бу яшәү рәвешенең каидалары булып тора. Пәйгамбәребезнең сөннәте ул инде менә бу яшәү рәвешенең бер аңлатмасы булып тора. Дин гыйлеме һәм дөньяви гыйлем алар бер-берсен туландырып тора. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка агачтан бер яфрак та төшми. Шуңа күрә бөтен фәннәр, бөтен гыйлемнәр, мәсәлән, физика булсын, химия булсын, математика булсын, биология булсын, алар Аллаһ Тәгалә тарафыннан җир йөзендә куйган каидаларын өйрәнә. Шуңа күрә менә бу бөтен фәннәр дә алар инде дин гыйлемен өйрәнер өчен ярдәм итә. Кайбер кешеләр, мәсәлән, гыйлем алу авыр дип ташлаучылар да күп. Монда инде шуңа күрә иң беренче чиратта балаларыбызга гыйлемне сөючәнлек, инде гыйлемне ярату сыйфатларын тәрбияләү бик мөһим булып тора. Һәм картлар исә инде алар хәтер начар дип зарлана. Монда инде 60-та да, 70-тә дә, 80-дә дә яңа нинди булса эш, һөнәр үзләштерүче картлар да бар. Шуңа күрә монда инде иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Теләк кирәк. Ягъни башлап җибәрү кирәк. Чөнки гарәпләрдә дә мәсәлән шундый әйтем бар, башланган эш, беткән эш дигән әйтем бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә гыйлемгә омтылучанлык бирсен һәм инде шушы гыйлемнәрне алып кешеләргә дә файда китергә һәм инде ахират көнендә, кыямәт көнендә шуның нәтиҗәсен күреп инде шатланырга да насыйп булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гыйлем алу һәм аны халыкка тарату әҗер саваплы гамәл. Аллаһ яраткан кешесенә гыйлем бирер һәм яраткан кешесенә шул гыйлемне тарату мөмкинлеген бирер. Мондый югарлыкка ирешү олы бәхет. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, белем ачкычлары теләп, җомга вәгазы чыгарылышын тәмамлыйм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.